Яңа ел, яңа эш. Сәлам сезне дуслар, һәм без бүген мине эшне алыштырырга мәҗбүр иткән сәбәпләр дигән теманы алып шул хакта сөйләшәбез. İllar tiltibimni anlamadım. İş orununu alıştırgan şey misindir mi? Яңа ел, яңа эш дип башладың. Куып чыгармасалар юк. Без шушында эшлибез әле генә. Радио тыңлаучыларыбызның фикерләре төрле, әйдәгез әле шуларны укып үтик. Менә мин әйткән идем бит әле 5 ел сайын эш орынын алыштырып китерергә кирәк, димме? Бер тыңлаучыбыз нәкъ шул хакта язам, хәерле көн Болгар радиосы психологлар әйтүенчә, бер урында 5 елдан артык эшләргә киңәш ителмәде. Siz килешәсезме бу фикер белән? 5 ел инглиз теле укыттым авылда. Шәһәргә күченеп китү сәбәпле балалар бакчасында тәрбияче булып урнаштым. Әйтерсең ул коллективта мин күптән эшлим, шундый җылы каршы алдылар, Аллага шөкер. Әмма буш вакытларымда әзрәк балалардан ял итим дип, ресторанга официант булып та чыгып эшләп керәм әле. Нинди генә эш булса да, күңел җылысы биреп яратып эшләргә кирәк дигән. Менә. Гомумән төрле өлкәләр, мәктәп, балалар бакчасы бер тирә. Ресторан. Башка. Менә 5 ел эшендә дип әйтик, синең карьер үсеше булса, ул да эш алмаштыру булып санала микән? Менә мәсәлән бит инде син бер хезмәткәр булдың, аннары бераз югарырак, анда бит инде башка төрле синең вазифаларың дип әйтергә кирәк инде. 5 ел сайын үсә башласаң, кем дәрәҗәсенә үсеп җитәргә мөмкин икән ул? Allah сакласын.